Чӑваш чӗлхи пурчухне тӗнче пӗтмейнде. Куда мы мелись, истяну И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез? Сіз Татарстан 24 каналында туған тел тапшыуын қарайсыз. Сізнің білән Гүлүсә Сыңғатуллина. Бүгінгі тапшыру татар бию сәнгаты. Оның үсеш юллары, биюге құрылған үзенчәлекле проектлар, татар биюін дөньяга танытқан күренекле шәхесләр һәм ансамбльләр хакында. Бию кешенең җанын һәм тәнен тоташтыручы бәллүр күпер ул. Чыннан да, бию ул бик үзенчәлекле сәнгать, ирек, рух, матурлык һәм талант бердәмлеге. Биюләрдә ритм, уен хәрәкәтләр аша кешенең яки айрым халыкның уй-фикерләре, эчке халәте, өмет ышанычлары чагыла. Һәр бию айрым әсәр кебек, һәр хәрәкәтнең үз мәгънәсе бар. Татар халык биюләре нәфислеге, затлылыгы, зирәк һәм тыйнак булуы белән үзенә җәлеп итә. Борынгы заманда исә татар биюләре йола характерында булган. Алар шаманнарның ритуаль гамәлләре белән турыдан-туры бәйләнгән. Һәр хәрәкәттә төрле хайваннар һәм кошлар сурәте чагылган. Ул хәрәкәтләрнең кайберләре әлегәчә сакланып калган. Татар биюләре киң җәмәгатьчелектә 20-нчы гасыр башында популярлаша башлый. Аңа кадәр биюне тыярга тырышалар, чөнки ул дини күзлектән тыелган гамәл булып санала. Билгеле булганча, Октябрь революциясеннән соң әдәбият, фән, сәнгать яңача үсеш ала. Әлеге үзгәрешләр татар биюенә дә кагылмыйча калмый. Хәрәкәтләр кыюлана, сулыш иркенәя, тамашачылар өчен биюче төркемнәр оеша. Бүгінгі көндә әсәрләрдә, спектакльләрдә генә сакланып калган аулагыйлар, кичке уеннар да биюләрдән башка үтмәгән. Ул җырлы биюләрнең үз эчтәлеге, үзенчәлеге бар. Яшьләрнең бер-берсенә булган хисләрен, җылы мөнәсәбәтен аңлатучы әлеге биюләр күбрәк уен шаяру характерында. Бүгінгі көндә дә милли бәйрәм йолалар биюләрсез үтми. Сабанту, яшьләр туе, Нәүрүз һәм башка бәйрәмнәрнең бизәге, жаны дәртле биюләр. Татар халкының күңелендә һәр вакыт биюгә ихтыяҗ яши. Бигрәк тә бәхетле чакларда, күңел күтәренкелегендә кеше биюгә тартыла. Биюләрдә татарларның милли үзенчәлеге ачык чагыла. Алар халыкка хас булган дәрт, җитезлек белән башкарыла. Шул ук вакытта татар биюе хатын-кызның тыйнаклыгы, оялчанлыгы, назлылыгы хакында да сөйли. Кызлар биюендә хәрәкәтләр вак адымнар белән салмак кына ясала. Алардан нәфислек, җылылык, сафлык һәм тыйнаклык бөркелеп тора. Егетләр биюе исә дәрт, шаялык, хәрәкәтләрнең төрлелеге белән аерыла. Биюче егетләрнең ут чәчеп торган җитезлеге каннарындагы борынгы бабаларыбыздан килгән батырлык һәм кыюлыкларын чагылдыра сыман. Ул биюләрдә ир егетләрнең хатын-кызларга мөнәсәбәте дә, үз җилкәләренә алган җаваплылыклары да күренә. Җәй җитүгә Кабан күленең яр буе шын мәгънәсендә иҗат, сәнгать һәм мәдәният мәйданчыгына үрелә. Мисал өчен, бүген биредә чечетка буенча мастер-класс үтәчәк. Мастер-классны Камал театрының актерлары үткәрсә, Казан мэриясе оештыра. Биючеләр үзләре чечетканы аяк музыкасы дияргә ярата. Искиткеч бию осталыгына, сәхнә пластикасына ия Илдус Габдрахмановның да чечетка яратуына аптырыйсы юк. Бала чактан бирле, мен инде үземне хәтерләгәннән бирле биюдән туктамадым, гел биюдә идем. Ул инде авылда менә безнең бию түгәрәкләре бар иде. Түгәрәккә йөргән кадәр бала чактан биеп үстем инде. Инде хәтта бишектә шлаушан кебек булгандай. Бишектә бөтен ул вакытта памперслар булмаган. Бишек булган шул. Проволоклар аша үтеп, җылы төшеп, бит үзем шлаушан кебек булганмын инде. Һәм миңа ул мостиклар баштан аякны менә баштан бу якка кую, ул минем өчен бер нәрсә түгел. Шуңа биргә яратарым бала чактан. Һәм ул минем икенче профессия дип әйтергә була. Илдус Габдрахманов Мәскәүдәге данлы Щепкин исемендәге югары училищесын тәмамлый. Диплом алганда бию дәресләре остазы Виктор Тейдер аңа "Синдә бик шәп балет биючесе югалган бит егет" ди. Ул әйтте, "Ты потерянный человек для балета". Чөнки мин авылда үстем. Авылда дип инде Апаста район үзәгендә. Анда безнең хореографик училищесы юк иде. Һәм ул вакытта андый ул заманда
Шитке Қазанда хореографический училищеда югыйы, анда жибәрү мәсәлән Мәскәүгә жибәрү дигән андый нәрсәләр югыйы бит инде. Бар инде авылда үсәсең, андый нәрсәләрне белмисең. Һәм ул миңа Мәскәүдә теге без театр училищесына эләккәч, шундагы бию дәресенең укытучысы Виктор Андреевич Тейдер. Ул миңа әйтте инде, ул теге минем үземнең сәләтләремне күреп, син балетка югалган кеше ди. Әгәр дә син мәсәлән шәһәрдә үскән булсаң, син биюгә биргән булсалар, бәлки шулай да китәр идең. Менә шул гына. Инде ничә сезон рәттән Камал театрының зур залы бию пәри спектакленә килгән тамашачы белән шыгрым тула. Әлеге әсәр Илдус әфәнденең күңелендә аерым бер урынны били. Бию пәри спектакле ул минем 50 яшьлек юбилейга Илгиз Зәйниев язды. Һәм Хуйдык, аның башта режиссер Радик Бариев иде, биюләрнең барысында Сәлимә Әминова куйды. Ва шул Илгиз теге заманында ул иртәрәк әйткән, әйдә берәр нәрсә әвәлигә әле дип. Шулай да ничектер барып чыкмады, туры килмәде. Ә менә нәкъ минем юбилейга, юбилей кичәгә безнең театрның баш режиссеры Фәрит Рафхатович әйтте, ничек үткәрәсең, әйтә, менә минем теләк шулай иде. Ул да ризалык бирде, шуннан соң Илгиз язды интермедия, бер актлык. Анда мин хәтта балетта бийдем ул өлештә. Ул шул кадәр теге халык күңеленә тәэсир итте. Һәм шуннан соң икенче акт язырга булдылар. Илгиз икенче актын язды, һәм без инде тулайым теге спектакль буларак итеп чыгардык аны. Яңа сюжет белән, яңа биюләр тагын истәп, яңа геройлар истәп, шулай булып чыкты ул. Һәм Аллаһка шөкер уңышлы бара әлегә 5 ел инде. Илдус абый әле дә егетләр кебек. Сире нидә дигәнгә көлеп, хәрәкәттә бәрәкәт шул ди ул. Биюдән тыш йөзәргә, велосипедта Кабан күлен урарга ярата икән. Ни диик, без дә Камал театрының данлыклы актерына мәңге шулай яшь булуын теләп калабыз. Татар халык биюләрен туплап, аларны фәнни яктан эшкәртүгә һәм сәхнәгә куюга Татарстанның ат казанган артисты Гай Тахиров үзеннән зур өлеш кертә. Ул беренче татар балетмейстеры, Татарстан һәм Россия хореография сәнгатенең алтын фондына кертелгән шәхес. Үзенең хезмәт юлын Тахиров 1928 елда Татар дәүләт академия театрында биюче һәм балетмейстер булып башлый. Соңрак СССРның зур театры каршындагы хореография училищесын тәмамлагач, 1939-1952 елларда Татар дәүләт опера һәм балет театры балетмейстеры булып эшли. 1952-1970 елларда Татар дәүләт җыр һәм бию ансамблендә хезмәт итә. Лаеклы ялга киткәнче Казан дәүләт мәдәният институтында шәкертләр тәрбияли. Гай Тахиров куйган биюләр бай фантазияле булулары белән аерылып тора. Хореография һәм башкару үзенчәлеге ягыннан алар чын мәгънәсендә халыкчан. Балетмейстер Татар дәүләт опера һәм балет театры сәхнәсендә генә 30дан артык спектакль иҗат итә. Ул шулай ук татар халык биюенә багышланган китаплар һәм күп санлы мәкаләләр авторы да. Милли биюне дөньяга танытучы Татар дәүләт җыр һәм бию ансамбленең бию төркеме 1937 елның 31 декабрендә оеша. Ансамбленең беренче өлкән биючеләре Татарстанның халык артисты Мансур Гатиятуллин, Татарстанның ат казанган артисты Мансур Кәлимуллин. Шулай ук танылган биючеләр Әхмәт Кәлимуллин, Ильяс Якупов, Наҗия Гатиятуллина һәм Рәхим Сабир. Татар биюнең үсеш юлларын барлаганда әлеге шәхесләрне атамый мөмкин түгел. Быел ансамбль оешуга 85 ел тула. Шушы гомер эчендә ул татар халкының милли мәдәниятен, сәнгать хәзинәләрен саклау, үстерү һәм халыкка җиткерүдә шиксез зур хезмәт башкара. Ансамбль татарларның күп гасырлык рухи мирасын, легендаларын, йолаларын, фольклор бәйрәмнәрен, милли киемнәрен сәхнәгә менгерде. Бүгенге көндә Татар дәүләт җыр һәм бию ансамбленең сәнгать җитәкчесе Татарстанның халык артисты Айрат Хәмитов. Ансамбльләр хакында сүз чыккан икән, үзенчәлекле иҗатлары белән милли сәнгатебезне үстерүгә үзләреннән зур өлеш кертүче Казан бию ансамблендә атарга кирәктер. 1996 елда гына нигез салынган булуга карамастан, алар кызу адымнар белән алга баралар. Заманча программалары белән халык күңелен көннән-көн ныграк яулыйлар. Ансамбльнең сәнгать җитәкчесе Татарстан Республикасының халык артисткасы Чулпан Закирова.
Камал театрының шираттағы пластик актеры Артур Шайдуллин. Оның белән дә хәрәкәттә бәрәкәт чарасында сөйләшеп алдык. Қызықлы гына бір шара, біздің болашақ мастер-класс. Чечетка бойынша, әлбәттә инде бұл хәрәкәт бәрәкәт проекты қысаларында болашақ инде. Менімше, бұл кирәк, чөнки дөрес. Аның проектның исеме дә хәрәкәттә бәрәкәт, безнең тормышыбыз да гел хәрәкәттә булырга тиеш. Бүген конкрет без менә чечеткага ник дип әйткәндә, аяк белән без йөрибез һәм төп безнең адым ясыйбыз. Аяк белән шуңа күрә без бүген аяклар белән эшләп карыйбыз. Әлбәттә инде степка килгәндә ул безнең бераз татарлаштырылган булачак, әлбәттә. Без үзебезнең бию пәри спектакленең кичкенә генә связка күрсәтәчәкбез һәм килгән барлык монда халык белән шуларны өйрәнәчәкбез 1 сәгать дәврендә. Театр ялкау артистны яратмый ди Артур. Ул бию пәриендә төп рольләрнең берсе Сәйдәшне уйный. Андагы уйнаган минем персонаж 90%-ка ул мин, менә хәзерге тормышта кем Артур, ул шул. То есть, мен әйтим, проекция минем. Сәхнәдәге проекция. Һәм ул минем әлбәттә һәр вакыт нинди генә спектакль булмасын, 60-нчымы, 50-нчымы инде по счету. Мен анда һәр вакытта яңаша чыгам. Мин яңаша ниндидер фишкалар күрсәтергә тырышам. Чөнки минем өчен ул обновлениедә яңарыш кертәм. Һәм инде андагы булганда сюжет, тормышта булган сюжетына ниндидер бар охшашлыклар. Шуңа күрә без бер пазл дип әйтик әйе. Яшьләр арасында бүген милли көйләр, милли биюләр популярмы? Аларга игътибар бармы? Кабан күле буенда милли биюләрнең мастер-классын оештырсаң, яшь буын килерме? Артурның бу хакта да шәхси фикере бар. Бер кичкенә генә нюансы бар. Булсын, татар халык бию булсын. Ләкин анда үзенең ниндидер генә менә кичкенә генә фишкасы яки заманчалаштырылган булса, ул вакытта ул тагын да, ничек дип әйтим, күләмле булачак. Әлбәттә, килә. Чөнки безнең күңелебездә, йөрәгебездә ул мотивлар, аларның беричтә арынып та булмый. Аны кеше уже ишетеп, ерактан биючеләрне күреп киләчәк. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Биюне бармактан суырып булмый. Аны тормыштан эзләү халык язмышына, оның фәлсәфәсенә һәм бигрәк тә намусыңа тәңгәл китерү кирәк. Дигән бию сәнгате үсешенә зур өлеш керткән күренекле шәхес, биюче, хореограф, РСФСРның ат казанган сәнгать эшлеклесе Фәйзи Гаскәров. Шыннан да халык биюләре милләт язмышы белән тыгыз бәйләнгән. Һәр биюнең үз эштәлеге бар, һәр заманның үз сүзе. Татарстанда заман бию сәнгатен үстерү проектлары шактый. Алар арасыннан хореографик спектакльләрне аерып әйтергә кирәктер. Бүгенге көндә Әлиф иҗат берләшмәсе бик үзенчәлекле тамашалар тәкъдим итә. Мәсәлән, Әлиф хореографик спектаклен генә алыйк. Режиссер Туфан Имаметдинов идеясе белән хореограф Марсель Нуриев тарафыннан куелган әлеге спектакльдә биюче Нурбәк Батулла татар халкында 1927 елга кадәр гамәлдә булган гарәп әлифбасын бии. 2017 елда сәхнәгә куелган әлеге тамаша сәнгать дөньясына зур яңалык алып килде. Хәтта Нурбәк Батулла Әлиф спектаклендә бию өчен заманча балет номинациясендә алтын битлек театраль премиясенә лаек булды. Татар биюнең бөтен матурлыгын танып белергә теләүчеләр өчен Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы һәм Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле узган ел Мирас дип исемләнгән мультимедияле белем бирү программасын булдырган иде. Әлеге проект кысаларында тәкъдим ителгән видео язмаларда татар милли хореографиясенең нигезен һәм үзенчәлекләрен ачып бирә торган мастер-класслар, бию сәнгатенә нигез салучы һәм аны саклап калучы шәхесләр турында мәгълүматлар урын ала. Мастер-класслар интернет киңлекләренә генә куелып калмаган, 1000 дәнә DVD-дискта чыгарылган. Видеоларны татар һәм рус телләрендә карап була. Мастер-класслар осталыкларын арттырырга теләүче бию коллективларына да, биергә өйрәнергә хыялланучы гади кешеләргә дә аңлаешлы булырлык итеп эшләнгән.
Татарның дөньяга танылган биючеләрен барлаганда без иң беренче чиратта балет остасы Рудольф Нуриев исемен атыйбыз. Ул бию техникасының иң югары дәрәҗәсенә ирешә. Романтик пландагы бөек биюче исеменә лаек була. Шулай ук балетта ирләр партияләрен башкару усталыгы үсешенә зур өлеш кертә. Нуриев чит илләрдә балет һәм хореография композицияләрендә 120дән артык партия башкара. Ел сайын 200-300 балет спектаклендә чыгыш ясый торган була. 1987 елдан башлап, ел сайын Казанда легендар биюче истәлегенә Рудольф Нуриев исемендәге балет фестивале үтә. Теге яки бу халыкның милли мирасын саклап калуда фольклор ансамбльләренең өлеше аеруча да зур. Крешин халкының берменче коллективы әнә шундыйлардан. Нам на следующий год уже исполняется 15 лет. Скажем так, мы, конечно, делали с 2008 года, скажем так, родился ребенок, это Берменчек. Он делал первые шаги, но сейчас мы уже и стали узнаваемы, нас уже знают, мы уже утвердились. Скажем так, мы имеем свое лицо в Республике Татарстан, нас уже знают за пределами Республики Татарстан, нас знают за рубежом. И мы именно удивляем тем зрителей, к нам ведь приходят не только кряшины на концерт, то приходят и татарские зрители, приходят и русские, и чуваши, и марийцы. И все-таки мы, скажем так, наверное, нравимся народу потому, что мы сохраняем традиционную культуру. Мы не бежим за модой, мы... Все-таки самое главное в нашей работе – это сохранить аутентичность. Ансамбльнең репертуар сандыгы бай. Анда моннан 30-40 ел элек магнитофон тасмасына язылып алынган йола җырлары, әйтмешле такмаклар, лирик көйләр бар. Бу иң зур хәзинә. Для того, чтобы, скажем так, записать или поставить, скажем так, танец, мы ездим в экспедиции. Так называемые фольклорные экспедиции, где собираем танцевальные элементы. Их записываем музыку к этому танцу, и затем уже танец, скажем так, рождается, заново рождается уже здесь вот у нас уже в классе. Балетмейстерами, с постановщиками. Мы работаем с такими постановщиками, как Давлят Умеров, Оксана Коваленко, Григорий Сергеев, наш балетмейстер Радик Шейхудинов ставит танцы. И то есть еще многие постановщики, которыми мы сотрудничаем, которых мы приглашаем ставить нам танцы. Үзегез дә күреп торасыз, егет кызларның костюмнары да үзенчәлекле. Һәр детальгә, орнаментка, бизәнү әйберенә аерым игътибар бирелгән. Мин бик күптән бийим. Берменчеккә килгәнче Салават күпере халык бию ансамблендә биеп йөрдем. Һәм монда белдем артистлар җыелганын, килеп үземнең һөнәрләремне күрсәттем. Мине алдылар һәм шулай итеп мин Берменчектә 10 елдан артык эшләп иҗат итәм. Халык биюләре бик ошый, һәр халыкның үзенең әһәмияте бар. Берменчек крәшеннәрнең дәүләт ансамбле булгачын без крәшен халыкның үзенең культурасын күрсәтәбез. Берменчек яз көне иң беренче булып бөреләрен чыгарган тал һәм язгы яңарыш символы. Бу аларның биюләрендә дә шагыла сыман. Татар милләтен җырсыз, биюсез күз алдына да китереп булмый. Халыкның милли киемнәрен дә нигездә биюләр саклап тора. Милли үзенчәлек дигәндә без биюләрне дә барлыйбыз. Ул хәрәкәтләр аша халык язмышына бәя бирә алабыз, тарихыбызны өйрәнәбез. Шушының белән тапшыубыз ахырына якынлашты. Бүгенге тапшыру татар бию сәнгате, аның үсеш юллары, биюгә кырылган үзенчәлекле проектлар, татар биюен дөньяга таныткан күренекле шәхесләр һәм ансамбльләр хакында иде. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чуваш челги бурчухне, тынже путмейді. Кодам умелись, истя муки. И туган тел, и матур тел,
әткәм әнкәмнең теле.